Хәерле көн! Башкорт интернеты яңылыктарына байкауды мин, Назгөл Галиева яһайм. Заманалар торгандан мобилерәк була бара. Әлеге вакытта Ер шарының икенче ягында йырлап, я бейеп торгандарын без бында, Башкортстанда горурланып күзәтәбез. 1813 елда Нидерландты Наполеон гаскәреннән азат итүдә катнашкан башкорт яугиренә һәйкәл янында заман этно төркеме йыелган халыктан хушын килтереп, башкортса сыгыш яһаны. Бишек йыры һәр кемгә якын һәм таныш. Башкортса сәңгелдәк йырын Төркия халкына Рида Тимиршаихова йырлап ишеттерде. Ә үзеннән күз алгыһыз. Сит илдә урындагы халыкты тиз арала еңел һүзләргә өйрәтеп, республикага сәлам еткерү гадәти күренеш. Испанияла гастрольләрдә булганда ирәндек халык биюдәре ансамблела был мөмкинлекте кулнан ыскындырмай. Муна әйтергә сәлам. Сәлам, алар нисек? Аллаһ шөкер, һинең хәлең нисек? Әйбәт. Әйбәт. Башка сәяхәт итәргә, сән эштә барамы? Барам. Ой, барам. Әйт, мына безнең Башкортстанга сәлам куйдым. Башкортстанга сәлам. Please, give me time. Окей. Башкортостан. Башкортостан. Тостан. Башкортостан. Башкортостан. Башкортостан сәлам. Башкортостан салам. О, Сейт, Башкортостан сәлам. Башкортостан салам. Окей. Бүгенгә Башкорт интернетына байкау тамам. Һәр вакыттагыса кызыклы тасмаларды көтеп калабыз. Миңа я бәхетнамәнең төркеменә ебәрегез. Әлегә мин һеҙҙең менән хушлашам.